Ул нинди булыр икән? Мин роза гөлләренең таҗларына озак кына карап тордым һәм сөенеп аларга ырынып алдым. Минем туачак баламның яңаклары да шундый алсу булса ярар иде. Оннары мин берлегән куакларын сыйпап уздым. Янә дә аның чәчләре дә шулай кара бөдрә булса иде дип теләк теләдем. Әгәр инде ул шүлмәк ясаучылар ярата торган кызыл балчык төсле кызгылт соры йөзле булып туса, һәм аның чәчләре дә минем тормышым шикелле үк ага-багады һәм туры булып кына үссә дә, минем өчен барыбер. Мин таулардагы тарлавыкларга куе томан төшкәнен карап торам. Һәм шул томаннар миңа нәни бер кызчыкның шәүләсен хәтерләтә сыман. Ә үзем шундук ярый алайса, кыз бала булсын дип юрап куям. Әмма мин кыз булса да, малай булса да, ул баламның минем күзләремә үз ирем шикелле яратып каравын телим. Аның тавышы да ирем минем белән сөйләшкәндәге сыман бераз калтыраныбрак чыкса иде дим. Чөнки мин көтеп алган бу баламны аның әтисе мине ничек сөйсә, шулай яратасым килә. Ул тумаган әле. Тик туачак. Туар дигән өмет барында ул 9 ай минем уйда йөри, синең йөри йөрәк яныңда. Ни чәчсәң шуны урышсың диләр. Хак сүз микән? Ялган сүз микән? Ничә айлар буе серләшәбез, малай булыр микән? Кыз микән? Ул туачак. Тып-тын дөньябызның аст-өскә килеп бетәчәк. Бер кайгысы синең белән мине әттә белән әннә итәчәк. Шатлык көткән чакта елаячак. Кайгы килгән чакта көләчәк. Киләчәге аның безнең кулда. Нинди булыр безнең киләчәк? Ниләр булыр икән? Зәңгәр күктән утлар явар микән? Боз микән? Нинди исем сайлап куйык икән? Малай булыр микән? Кыз микән? Кем булса да булсын, тусын әле. Шөбһәләрдән күңел бушансын, малай булса минем кебек булсын, ә кыз булса сиңа охшасын. Бәллием, йоқла балам йом күзім, тәмләп йоқла бәпкәйем, сақта тұра әнкәйен. Әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу. Йоқла улым батырым, йоқла кызым матурым, йоқла минем бер генәм, чәчкәгенәм, гөлгенәм. Әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу. Йөрәгемнең ярасы, ике күзем карасы, мөхәббәтем шатқысы, күңелемнең яктысы. Әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу,
Кошлардан қалған жилер ise яланда. Изге тынлык дөньяда әнкәй бала имезе. Әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу, әлли бәлли бәлли бәу. Ул минем карынымда кыймылдаган чакта мин агарынып китәм. Аның һәрбер тибешен тоеп, әлегә үземдә күрә алмаган бу нәни җан иясенең һәрбер хәрәкәтеннән үләр хәлгә җитеп, тынып калам. Әмма сез минем бу газапларны ул минем карынымда ятканга гына, ягъни әлегә минем киндигемә туташканга күрә генә тоеп торамындыр дип уйлый күрмәгез. Ул инде үсеп тәп йөри башласа да, юлларда миннән башка гына бер үзе йөри алса да, хәтта миннән еракларга китеп барса да, аңа каршы искән җилләр минем дә тәнемне теткәләячәк. Аның ыңгырашулары минем дә тамагымнан атылып чыгачак. Минем үксүләрем һәм елмаюларым синең дә йөзеңә, чырайыңа сеңеп калачак бит, балакайым. Үлән төпләреннән саркып чыккан су тамчылары сыман тын гына йоклап яткан балам хакына, зинһар өчен миңа зыян китерә күрмәгез. Авыр эшләрдә кушмагыз. Аш-су талымлауымны да, шау-шу яратмауымны да, бөтенесендә зинһар өчен кичерә белегез. Ялгыш кына маңгыйыма яисә күкрәгемә орынып китсәгез дә, анда ул һәрбер кагылу аны яралый, һәм аның шуңа җавап биргәндәй ыңгырашып уянып китүе бар. Минем белән барлык дөнья мәшәкатьләре, юклык һәм борычу хәсрәтләре турында бары тик аның көен килеп, тәмам тынычландырып, йоклатып җибәргәч кенә сөйләшсәгез иде. Ямсыз күреп, ямсыз дия күрмә. Һәр чәчәкнең аның төсе бар. Сөйкемсез сөяк буламы? Һәр кемнең әнисе бар. Бәләкәйне бәләкәй ди күрмә. Һәр җимешнең аның төше бар. Кеше бәләкәй буламы? Кешенең әнисе бар. Баласына сүз тидермәс өчен газиз җанын бирер кеше бар. Бер бәләкәй генә кешедә дә берәүләрнең таудай хисе бар. Мәрхәмәтле бул балама диеп дуга укып торган кеше бар. Кимсетә күрмә кешене. Кешенең әнисе бар. Kirek bu dünyada, ko'ngilsiz kishi
Элегрәк мин җирнең чын кыяфәтен күз алдына китерә алмыйдым. Баксаң, җир кулына бала тоткан хатын-кызга охшаган икән лабаса. Хәзер мин һәр әйбергә ана мәгънәсен салам. Миңа карап торган тауда ана сыман. Әнә, кичке томан бала кебек, аның итәгенә ятып, иркәләнә дә үрелеп, иңнәренә сарыла. Менә хәзер үзәнлектәге тарлавык исемә төште. Кыялар астында бик тирәндә, күзгә күренмичә генә җырлый-җырлый тау инеше агып ята. Мин дә нәкъ шул тарлавык сыман, бөтен җисемемнең иң тирән бер төпкелендә нәни генә чишмә челтерәвен ишетәм, гүя мин аңа бер көн килеп, яктыга бәреп чыкканчы, шул кыя сыман сыеныр урын биргәнмен. Әниемнең мине белмәгән чагында итәгенә җилләр булып уралып йөрдем. Чиләгенә агып кердем сулар булып, йөрәгенә моңнар булып үтеп кердем. Әниемнең мине белмәгән чагында мин җәй идем, мин көз идем, мин кыш идем, һәм яз идем. Әнинең мин үзе идем. Мәхәббәтен көтеп йөргән бер кыз идем. Әниемнең мине белмәгән чагында төшләренә кердем кылын, тайлар булып. Әле бүре, әле чәчәк, әле алма, әле йолдыз, әле тулган айлар булып. Җиргә бетмәс ямьнәр өстәп, дөньяга килдең кызым. Куанышым, таянышым, минем бәхетле бул, тауфиклы бул, сәламәт бул, эй балам. Сәламәт күңел һәм тәннән балкытлар тора иман. Yerden bitse
Ирем, сен миңа кагылма. Сен бит аны судан үсеп чыккан төнбоек сыман минем бүтән табигатым асылымнан дәшеп чыгардың. Миңа тын сулардай тыныч булырга ирек бир. Мындай чагымда мине элеккедән бераз гына артыграк ярат. Мин синең кичкенә генә хатының, сиңа юлдаш табармын. Мин үзем фәкыйрь генә булсам да, сиңа галәм белән туйганча ләззәтләнер өчен өр-яңа күзләр, өр-яңа иреннәр бирермен. Хәзер бит мин эчендәге тормыш шәрабы ташып түгелергә торган савыт сыман мәхәббәттән ярылыр хәлгә җиттем. Гафу ит мине. Минем атлап йөрүләрем, алдыңа аш китереп куюларым да килбәтсез күренәдер. Соң бит миңа син үзең гаепле. Менә хәзер өйдә көч-хәл белән генә йөрим инде. Зинһар өчен, хәзер мин сиңа карата кайчандагыдан да ягымлырак бул. Канымны кыздырма, йөрәгемне басма. Хәзер мин җип-җиңелле ефәк пәрдә шикелле, гүя минем бүтән тәнем бала бишегенә кырылган юка чаршаудыр сыман. Һәр яңа көн туган сайын яратасыңмы дисең. Әйтерсең лә сине генә сөюемне белмисең. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якласин. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласин. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якласин. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласин. Гел яратам дип торгач тәне бетә бит аның. Мәхәббәтне күңел белән тоярга өйрән җаным. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якласин. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласин. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якласин. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласин. Исендә калдыр кадерлем, кабатламам яңадан. Бүтән җаным тәнем белән сине бик яратам. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якласин. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласин. Ходай биргән мәхәббәтне чит ятлардан якласин. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласин. Ходай биргән
Yıldızlardan yaklasın. Ғашық ите алдың мені, ғашық етіп сақласын. Ғашық ите алдың мені, ғашық етіп сақласын. Әнем мені көрерге деп келген. Ул минем белән янәшә утырып торды һәм без гомердә беренче тапкыр бер-беребезне ниндидер зур сынау алдыннан сөйләшеп утырган апалы сеңелле кыз туганнар кебек сиздек. Ул калтыранган куллары белән минем ишемә кагылып алды һәм сак кына күкрәгемне ачып карады. Аның кулларының җылысыннан мин язгы бер сыман ачылып киттем. Күкрәгемә ниндидер җылы дулкын килеп бәрелгәндәй булды. Уялуымнан кызарынып, мин үземнең газапларым һәм куркуларым турында сөйли башладым һәм үксеп аның күкрәгенә капландым. Шул вакыт үзем дә яңадан дөньяга килүеннән куркып, әнисе кулында елаган бәләкәй кызчыкка әйләнеп калгандай булдым. Әнием үзеңнең бала тапканда кичергән бөтен газапларың турында җентекләп сөйләшә миңа. Әле минем кендегемнән өзелмәгәндә килеш ничек дөньяга килер, ничек туар ул? Әйт әле, ул минем күкрәгемне үзе эзләп табармы? Әллә мин аңа үзем ими бирергә тиешме? Аны мәхәббәте турында үзең белгән тойгыларны миңа да сөйләшә әнием. Мине үзең кебек йомшак һәм ягымлы, җылы куллы булырга өйрәтче. Мин аның башын ничек юармын, ничек кыендырармын, ничек итеп ак биләүләргә биләрмен, син миңа күрсәтеп бирче әнием. Аннары үзең мине тирбәтеп үстергән бишек җырыңны да өйрәтә күр. Ул аны башка бөтен килергә караганда да тизрәк йокыга талдырыр. Айлы түнләреңдә әнекәй сине безне бишегеңдә назлап тидерәткән. Алсу таңнарыңда, талмас кулларыңда әнекәй бәгърем син кеше идегән. Laren ütkende Yatsın idi şolay ömürlerde birge Bәхетләргә сөенеп яшәргә Кыен чакларыңда булгандыр шул әнкәй Кичер инде кичер син безне Сабыйларым диеп үз телемең бүлеп Үстергәнсең әнкәй син безне Laren ütkende Yatsın idi şolay ömürlerde birge Bәхетләргә сөенеп яшәргә
балам deyip bizini nazlayısın. Ginger sıra eğer kilsegen keysina, ni kılsak da bizni anlaysın. Sabır kanatlarını bergensin Xudoy, turmuş so'qmoqlarin o'tkanda. Yozsin edi şolay ömürlerde birge, baxtlarga suyunib yasharga. Yozsin edi şolay ömürlerde birge, baxtlarga suyunib yasharga. Baxtlarga suyunib yasharga. Yozsin edi şolay ömürlerde birge, baxtlarga suyunib yasharga. O аны тапқанда, минем тәнемдә яшәү билгеләре сүнәр-сүнмәс хәлгә җитеп беткән булган дип сөйләделәр. Мин үз-үземә, алдыңа бала утыртырлык кем булдың соң әле син дигән булам. Шунда үземә җавап та бирәм: мин яраттым. Һәм минем мәхәббәтем тәүге үбешедән соң мәңгелеккә юл сырады. Мин менә шундый бер хатын-кыз. Җир ана миңа һәм минем кулымдагы улыма карап тора. Ул миңа үзенең хәйри фатихасын бирә. Чөнки мин хәзер хөрмә агачлары һәм буразналар шикелле үк җимешле һәм изгемен. Шагыйрь әйткән, балалар дип тормышыбыз чәчәге. Ялгыз дөнья кичергәннең юк дигән киләчәге. Бала изге җан иясе. Гаиләнең шатлыгы ул булганда гына арта бу дөньяның аклыгы. Сөю кабыса гаилә учагын, бала шатлыгы саклый җылысын. Җирдә җимешнең балдан татлысы, көтүп алынган адәм баласы. Минем баламда синең һәр төсең, Минем баламда синең һәр исең. сине баламда килә күрәсем. Рәхмәт әнисе, рәхмәт әнисе. Утырткан алсу гөл чәчәк, аның алдында якты киләчәк. Сулар сибәргә зинһар онытмыйк, Салкын җилләрдән бергәләп саклыйк. Минем баламда синең һәр төсең, минем баламда синең һәр исең. Сине баламда килә күрәсем. Рәхмәт әнисе, рәхмәт әнисе. Кабынган сөю ялкыны, күчте балама синең аркылы. Безнең мәхәббәт ныклы йозакта, Аның ачкычы безнең балада. Минем баламда синең һәр төсең, минем
исең, сине балымда килә күрәсең. Рәхмәт әнисе, рәхмәт әнисе, минем балымда синең һәр төсең. Минем балымда синең һәр исең, сине балымда килә күрәсең. Рәхмәт әнисе, рәхмәт әнисе. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, әле сез бала изге җан иясе исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Лена Шагыйрҗанның шигыре һәм ана турында нәсерләре алынды һәм Сөембикә журналындагы әсәрләр кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Радик Динәхмәтов башкаруындагы «Әлли бәлли» бәү җыры, Әлфия Әсхәмова башкаруындагы «Күңелем сабый бала», Лилия Бектимирова һәм Гөлназ Асаева башкаруындагы «Әни һәм бала» җырлары, Гүзәл Уразова башкаруындагы «Гашык итеп сакла син», Фирдания Зарифуллина башкаруындагы «Әнкәй» җыры һәм Эссе төркеме башкаруындагы «Рәхмәт әнисе» исемле җырлар бизәде.